Эшкә кулы янса, Өстарган бу диләр, күпеләргә күрергә өйрәнә фиксиләр. бар аларның мәктәбе. Ничек соң булмасын? Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Шахмат уйыны. Biz bulay. Ay, yürü gele. Пешка белән. Biz de yürüyüz. Дәвәти бус, безнең кәтүк юкка чыкты. Алай икән, котлыйм сезне. Профессор, сез аны күрмәдегезме? Kötük mi? Yok görmedik. Biz şahmat oynayız. Сез истәл уеннарын яратасызмы? Домино мәсәлән. Аны әлбәттә барысының да уйнаганы бар. Беләсезме аның каян килгәнен? Доминоны борынгы кытайлылар уйлап чыгарган. Алар уен сөякләрен яссы итеп ясап, сурәтләр белән бизәгән. Менә монысы шашка уенына охшаган. Ләкин күпкә акыллырак. Ул нарда дип атала. Персиядә барлыкка килеп, бөтен дөньяга тарала. Ләкин истәл уеннарының иң акыллысы булып шахмат уены санала. Аны Һиндстанда уйлап чыгарганнар. Хәзер шахматны барлык илләрдә уйныйлар. Өлкәннәр, балалар, хәтта компьютерларда. Бу чын спорт уены. Ләкин иң мөһиме, шахматта кул аяк белән түгел, акыл белән сынашалар. Менә бит ул. Hey, нишлисең син? Безнең кәтүк бит бу. Бирегезче зинһар, ул безгә бик тә кирәк. Безгә дә кирәк. Югалган пешке урынына ул безнең. Әйдәгез әлегә нолик сездә пешка булып эшләп торсын. Мине? Мин булдырам. Ярый. Алыгыз. Син менә монда бас. Ягез әле, тоттым. Шәп, нишәргә кирәк соң? Аклар өчен уйнарсың. Хәзер без атыгызны ашыйбыз. Без сезнекен бәреп төшерәбез. Я, егет. Кызуланмагыз. Менә шулай. Нолик, урыныңа бас. Нигә? Пешкалар алай йөреми. Ничек йөри? Бер генә шакмакка бары алга гына. Пешка гомумән иң көчсезе. Менә ләкәнмен. Кайсысы көчле? Вәзир. Ул шах өчен иң хәтәре. Их, кызганыч. Вәзир булсам, сезнең кара шахыгызга күрсәткән булыр идем. Шахматта һәр уенчының үз гаскәре бар. 8 пешка, 2 ат, 2 фил, 2 тура белән вәзир. Ләкин иң төп фигура ул шах. Шахка көндәш фигурасы һөҗүм итеп аңа отылу куркынычы янаса, бу шахка янау дип атала. Шахны отылудан берничек тә коткара алмаган очрак мат дип атала. Мат куйган уенчы отучы дип билгеләнә. Biz менә булай. Без менә булай. Ой, Biz сезнең вәзирегезне мән. Шулаймы? Без сезнекен мәммәм. Дилатипус, миңа да ярыймы? Иртәрәк әле. Бирелегез, хезмәттәш. Хезмәттәштән ишетәм. Нолик, алга, Ура! Читкәрәк китеп торыйк. алга. Хәзер атны ашыйм. Тота алмыйсың. Әйдә пешке, тагын алга бар. Дилатипус, хәзер кая? Монда тактаның кырые бит. Бер кайга түгел. Хәзер син вәзир. Нәрсә? Агыйдәсе шундый. Такта кырыена барып җиткән пешке вәзиргә әверелә. Ура! Мин вәзир! Мин иң көчле фигурага әйләндем. Эй, вәзир, урыныңа кайт. Уен әлегә төгәлләнмәде. Так, менә монда басары. Шах. Шулаймы? Хәзер менә монда.
sizga mat xizmatdosh. Bo'lmas. Oy, shunlab da, mat. Haye, meni turdim. Ura! Didish! Professor, biz peshqog'ozni topdik. Nolikni jibarsangiz da bo'lar. Men hozir o'zim kiydim. Shaxmat, mening yaratgan o'yinim. Men Aligna Yevgenichga mat qo'ydim. Shunlabmi? Давайте, menga yordam etdi. Durustini aytganda, men давайте bo'lishdim. Ali vazirda bo'ldim. Multiplikatsion film Xalqimiz merosi studiyasida tarjima etildi. Kimlersin bu fiksiler